Йыратызаршыч майялыман. Удо, иркамын. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму ки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру матур әдәбиятның кеше күңеленә йыгындысы. Җәмгыятьтәге әһәмияте, балалар тәрбияләүдә матур әдәбиятның өлеше һәм күптән түгел байлар сабасында узган әдәби Сабантуй бәйрәме хакында. Максим Горькийның әдәбиятны һәм сәнгатьне кеше күңелен өйрәнү турындагы фән дип атавы юкка гына түгелдер. Чөнки әдәбият күңел түрендәге иң нечкә хисләрне кузгата, тормышка карашны үзгәртә, дөньяны танып белергә өйрәтә. Яхшы әдәби әсәр укыганнан соң тормышның җитешсез якларын үзгәртү, кешеләргә карата мөнәсәбәтләрне барлау теләге уяна. Әдәбият чыннан да бик көчле психолог ул. Әдәби әсәрләрнең күбесе тормышчанлыгы белән кешеләрнең рухи дөньясын байыта. Яшәешне бөтен тулылыгы, катлаулыгы һәм төрлелеге белән, авырлыклары һәм каршылыклары белән, драматик ситуацияләре белән сүрәтләү язучының төп бурычы. Тамырында әдәп сүзе яткан әдәбият үзенең шишмә башыннан ук кешелекне тәрбияләү максатын ала. Нәрсәнең начар һәм нәрсәнең яхшы булуын без бала чактан ук әкиятләрне укып төшенәбез. Тугрылык, әхлаклылык идеалларын да әдәбият аша сеңдерәбез. Кеше җаны шулай кырылган. Без тормышыбызның төрле вакытында күңелебезгә туры килердәй әсәрләрне махсус сайлап алабыз. Чөнки әдәбият яраларны дәвалау, шатлык сөенечләрне арттыру, борчу сорауларга җавап бирү сәләтенә ия. Чыннан да, кеше шәхесен формалаштыруда әдәбиятның роле чиксез, чөнки ул иң тормышчан фән. Аны тормышның бер нинди фаҗигасы да яшәүдән туктата алмый. Шулай булгач, әдәбият мәңгелек. Аны өйрәнү, киләчәк буыннарга тапшыру, яңарту һәм баету кешелекнең изге бурычы. Әдәбият күңел ихтыяҗы дисәк тә, аңа пропаганда да кирәк әлбәттә. Бүгенге базар мөнәсәбәтләре заманда кешенең күңеленә барып җитү өчен күп хезмәт кую сорала. Язучылар белән очрашулар, төрле әдәби чаралар үткәрү, укучыларга якынаю, кешеләрдә әдәбиятка карата мәхәббәт тәрбияләүдә мөһим чаралар булып тора. Татарстаныбызда андый чаралар шактый. Мәсәлән, күптән түгел август азагында байлар сабасында әдәби Сабантуй бәйрәме гөрләп узды. Киләсе сюжетыбыз да шул хакта. Татарстаныбызда мәдәни кыйммәтләрне саклаучы, әдәбиятка мәхәббәт уятучы, китап кадерен белергә өйрәтүче проектлар шактый. Әдәби марафон шуларның берсе. Монда чаралар бик кирәк. Ул безнең шушы милләтебезнең, телебезне саклауда ул бик зур роль уйный һәм безнең әдәбиятны пропагандалауда да китапны, менә китап укыган кеше юк кеше булмый инде, ул юкка чыкмый ул. Ул барбер безнең халкыбыз өчен тирәнис калдыра торган кеше була барбер. Нинди дә булса өлкәдә кем нинди өлкәдә эшләвенә карамастан. Шуңа күрә бу һәр яктан, кайсы яктан гына карасаң да моның файдасы әйтеп бетергесез. Ул хәзерге вакытта аның нәтиҗәсе күренмәскә дә мөмкин. Менә 5 елдан, 6 жылдан, 10 жылдан аның нәтиҗәсе зуррак күренә. Чынлап та менә шушы менә бит анда балалар да катнаша. Бәләкәй генә балалар, алар бөтенесе үсә шул артистка буламанда, шагыйрә буламанда, башка һөнәр иясе буламы, алар телне яратып үсәргә өйрәнәләр. Сабага бер төркем язучылар, шагыйрьләр кайтуы гаҗәп хәл түгел. Алар бит әдәбиятка мәхәббәт тәрбияләүче төп үрнәк шәхесләр. Әдәби марафон, әдәби Сабантуйларның менә шулай башланып китүе узган ел бит инде Арча төбәгендә булды. Быел менә Субханалла дип әйтик, бик матур башланып китте Сабада. Башка елларында дәвам итсен иде. Менә шулай балалар белән, менә балаларның кулларында матур китаплар. Гомумән балалар шагыйрьләр, язучылар име, һәммәсе дә менә шулай балалар белән булуы. Аларның үз укучыларын табып, тәрбияләп үстерүе ул шатлык уята. Әдипләр арасында Саба районыннан булган шәхес Гөлсинә ханым Галимуллин да бар иде. Мин әдәби марафонда Саба районыннан беренче катнашучы булдым. ВКонтакте шилтәрендә карыйм, минем китаплардан үзекләр бирәләр. Бүтән бу нәрсә микән? Каян микән бу нәрсә дим. Һәм мин моның белештем. Бу мәктәп нинди марафон бу дим инде. Һәм миңа аңлатып бирделәр. Гөлсинә апа, сез икенчесендә үзегез дә катнаша аласыз дип. Һәм менә мин шушы, менә 21нче марафон бит инде хәзер булды име? Мин шул икенче марафоннан катнаша башладым.
Мен 20 марафонда катнаштым. Гөлсинә ханым әдәби марафон проектына зур бәясен бирде. Татар әдәбиятын дөньяга таныту өчен, дөнья күләм таныту өчен бу әдәби марафоннан да кулай алым юк. Чөнки монда бөтен татар дөньясы китап укый. Монда бит Татарстан районнары гына түгел. Монда бит чит илләрдә катнаша, Австралия татарлары катнаша, Бельгия татарлары катнаша, Стамбулда яшәүче татарлар катнаша, Киров өлкәсеннән катнашалар, Башкортстаннан. Менә без алар белән бергә менә шу бер мәйданда китап турында матур, мәгънәле чарада катнашубыз белән дә без зур бәхетле. Мондай әдипләребез булганда, әдәбиятыбыз 1000 яшәр, халкыбыз да милли рухлы булыр. Мәктәптә әдәбият дәресләреннән кала балаларны яшәргә, кешеләр белән аралашырга, теге яки бу хәлдә үз-үзләрен ничек тотарга өйрәтүче башка фән юк та кебек. Әдәбият кешенең психологиясын һәм төрле шартларда үзен ничек тотышын күрсәтә. Бар тик әдәбият кына кешене сәнгатьле итеп сөйләргә, киң итеп фикер йөртергә, үз карашын төгәл итеп әйтеп бирергә өйрәтә. Әхлакый тәрбия бирү кешелек дөньясы алдында торган иң мөһим проблемаларның берсе ул. Кешенең әхлагы булмаса, ул үзе дә, аның тирә ягындагылары да бәхетсез була. Кешене яман эшләрдән белемлелек түгел, әхлак тәрбиясе, әдәплелеге, намуслылыгы саклый. Әхлак тәрбиясе исә иң беренче чиратта әдәбият аша тормышка ашырыла. Сүз сәнгате буларак әдәбият кеше рухына, җанына аеруча йогынты ясый. Һәр сәнгать төренең үз матурлыгы булган кебек, матур әдәбиятның да үзенә генә хас матурлыгы бар. Безнең татар әдәбияты аеруча да бай һәм күп кырлы. Ул әсәрләрдә кешелекнең тормыш тәҗрибәсе, рухи изләнүләре, фикер, акыл байлыгы чагыла. Кешеләр элекке заманнардан ук әдәбиятка, сәнгатькә мохтаҗ булганнар. Борынгы әдәбият үрнәкләренең кайберләре безгә фольклор формасында килеп җиткән. Борынгы бабаларыбыз әкият дастаннарны, такмак җырларны телдән телгә сөйләп буыннан буынга тапшырганнар. Соңрак әсәрләрне кагазгә төшерә башлагач, китаплар дөнья күргән. Китап ул кеше һәм халык хәтерен саклаучы корал. Китапсыз халык тарихсыз халыкка тиң. Тарихы булмаган халыкның барыр юлы да билгесез. Китаплар аша без үткәннәргә сәяхәт итәбез. Бүгенге көнебезне бәялибез, киләчәк турында хыялланабыз. Ниндидер бөек ачышлар ясауда, үз-үзебезне, балаларыбызны тәрбияләүдә, белем алуда китаплар белән бәйле. Китапханәләрдә бәяләп бетергесез байлык тупланган. Сүз рухи, тарихи байлык халкыбызның мәдәни яткәрләре турында бара. Китапханәләр безне әнә шул тарихи һәм мәдәни байлыкка якынайталар. Аң белем тараталар, тарихи истәлекләрне барлыйлар. Әдәбиятны китаптан, китапханәләрдән аерып карап булмый. Узган ел шара Арча районында уздырылды дигән идек. Быел әдәбият сөючеләрне байлар сабасы кабул итте. Бүген безнең монда якынча 1000 кеше катнаша. Алар барысы да әдәбиятны, сәнгатьне, мәдәниятне яратучылар. Мин моның белән бик горурланам, чөнки һәрбер профессияның үз бәйрәме бар. Җыелышалар, әлбәттә Сабантуй дип атыйлар инде шушында очрашуларны. Менә мәдәни әдәбиятны сөючеләрнең дәген шушында елга бер җыелуы, әлбәттә ул татар телен саклауга итерәчәк. Милләтне, динне саклауга ул бик каты итерәчәк. Без моңа бик теләп тотындык. Безгә инде тәкъдим булган иде Сабантуй оештырырга дип, әдәбият Сабантуе. Без моны һич икеләнмичә үзебезнең үскә алдык та эшләп чыгабыз дип барыбыз бергә дустана тотынышып эшләдек. Монда әлбәттә безнең бик каты ярдәм итте китапханәчеләр, клуб хезмәткәрләре, сәнгать мәктәбе һәм инде музейлар барыбыз бергә мәдәният бүлеге башладык. Әзерлекләре чыннан да капкадан ук күренде. Катнашучыларны самовар чәе, миш кыймагы каршы алды. 100 баладан торган безнең инде прологовый өлеш, иң башы өлеше 100 баладан и үзебездән 300 китап укучыбыз гына килде бүгенге көндә. Күргәзмәләр куйдык. Әлбәттә бу күргәзмәләр берсе дәген безнең былай гына һавадан алып куелган күргәзмәләр түгел, алар барсы да көндәлек эшли торган күргәзмәләр. Безнең менә клуб берләшмәләре, алар китапханәләрдә һәр даим эшли. Мин шуның белән бик горурланам. Алар киләләр, клуб берләшмәләренә безнең кулдан эшләнмәләр генә түгел, алар киләләр, язучылар, аннары безнең фикерләшүчеләр, төрле шушындый клуб берләшмәләре эшли. Алар шушында үзләренең тиңнәрен табалар, үзләре шушында фикерләшәләр һәм үзләренең
күңелләрен күреп, шайтыр кайтып китә торган клуб берләшмәләре эшли. Менә шушылар барысы бергә бүген җыелышып, үзләренең тиңдәшләрен күреп, матур итеп бәйрәм итәләр. Шара барышында Білім радиосын ачу тантанасы да гөрләде. Білім радиосы дегенде, аның инде идеясы күптәннән безнең йөрәкләрдә яши. 13 елда ук аның планда кертеп куйган идек. Кайчан да булса без радио ясыйбыз дип. Һәм менә әлеге проектны 9-нчы язып чыгып, аны Мәскәүдәге Мәдәни инициативалар фондына мөрәҗәгать иттек. Һәм шуның гранты нигезендә быел Білім радиосы, радио белем барлыкка килде, туды. Менә бүген аның ачылышы тантанасы булды 26-сы әдәби сабан туенда. Һәм инде 1 сентябрьдә рәсми рәвештә 9-нчы эшләп китүе көтелә. Dünya sirleri aşıla, Bilim radyosu aşa. Күренекле совет педагогы Антон Макаренко балаларны дөрес итеп тәрбияләү безнең бәхетле картлыгыбыз. Начар тәрбияләү киләчәктәге кайгыбыз, күз яшыбыз, башка кешеләр һәм бөтен ил алдында гаебебез дигән. Чыннан да балаларның нинди булып үсүе иң элек аларны ничек тәрбияләүебездән тора. Матур әдәбиятның шәхесне үстерүдәге урыны һәм роле бик зур. Балалар өчен язылган китаплар акыл, әхлак, эстетик тәрбия чаралары булып тора. Сабыйларга китап уку ул бала йөрәгенә юл табу. Матур әдәбият сөйләмне үстерү методикасында да мөһим урын алып тора. Чөнки ул балаларны әдәби тел дөньясына алып керә. Сүзләрнең төрле яңгырашы, әһәңе аша туган телгә мәхәббәт тәрбияли, сөйләшергә өйрәтә. Балалар матур әдәбият аша грамматик кагыйдәләрне үзләштерә, лексика тәртипләренә өйрәнә. Хикәяләр, әкиятләр аша алар сүзләр матурлыгын тоярга, шигырьләрдә моң, ритм күрергә, әкиятләрдә фольклор әсәрләрен аңларга өйрәнә. Китап аша балаларның сүз байлыгы киңәя, күз алу сәләте, хәтере үсә. Матур әдәбият балаларны матурлык дөньясына алып керә. Шул дөньяда яшәргә, үз фикерләрен җиткерергә өйрәтә. Нәни бала үзе укый белмәгәнлектән уку өчен әдәбият сайлау тулысы белән өлкәннәр җилкәсендә. Сабыйларга кул астында булган теләсә нинди очраклы текстлар укырга ярамый. Әсәрнең бала өчен кызыклы, аңлаешлы, үз яшенә туры килгән, тәрбияви эчтәлекле булуы мөһим. Балалар өчен язылган әсәр игътибарны җәлеп итәрлек, уйландырырлык, сыкландырырлык булырга тиеш. Сабыйларга яхшы әсәр иҗат итү өчен әдипнең бала психологиясын тоюы, эчке дөньясы сабыйларча самими, сау булуы аеруча да мөһим. Әгәр ул бала кебек уйламый икән, димәк аның күңелен яулый алмаячак. Балалар әдәбияты үзлегеннән генә туган, аерым, үз эчендә генә яши торган мөстәкыйль әдәбият түгел. Ул гомуми әдәбиятның бер тармагы. Кичкенәдән әдәби әсәрләр белән тәрбияләнгән бала үсә төшкәч, яшь-үсмерләр, соңрак зурлар өчен язылган әдәбиятка күчә. Димәк, балалар әдәбияты кешенең белемгә, интеллект үсешенә омтылу юлындагы тәүге адымы, старты булып тора. Шуңа да аның сыйфатлы, үтемле булуы аеруча да мөһим. Әдәби сабантуй гырыф-гадәтләребез буенча бернәҗә ел асында үз эченә сыйдырды. Ел сайын шушы әдәби марафонда бик күп кешеләр катнашабыз. Без инде бәләкәй генә авыл булсак тагын 15ләп кеше катнашабыз. Бергәләп, шулай ук безнең районыбызда әдәби алан, җәйге китапханә проектлары эшләп килә. Без инде менә балалар катнаша ул проектта. Көз көне башлана, җәйге китапханә белән тәмамлана. Бик ошый. Балалар да җәйләрен бушка уздырмый, китап укый, белем ала. Мисал өчен укыган әсәрләре арасында бу егетләргә Шүрәле әкияте иң ошаганы булган. Үзләренә кирәкле нәтиҗәләрен дә ясаганнар. Урманнарга ерак бармаска кирәк. Сулар кырыенда белмәгән җирләргә кирмәскә. Шунысы сөенечле. Яшь буын дисеңме, өлкәннәр дисеңме, барысы бер тавыштан әдәбиятка булган мәхәббәте турында сөйли.
Мен быйыл инде истәлекле ел бит, Сабан туйга шәдәби килдем. Мен катнаштым Ватаным Татарстанның безнең авыл имамы конкурсында, һәм инде минем язмам Ватаным Татарстанда чыкты. Икенче минем шул 1100 еллыкка васиятнама конкурсында катнаштым. Һәм икенче дәрәҗә дипломга лаек булдым. Ансы да инде 1100 исламны кабул иткән Болгарда булган чыгар кирә. Мен бик шатланып килдем монда. Без дә әдәбиятыбыз гөрләсен, проектта озын гомерле булсын дигән теләктә калабыз. Язучыларның сәнгать әсәрләрен укып, кешеләр үзләренә үрнәк яисә гыйбрәт ала. Бүгенге тапшыруга нәтиҗә ясап әйтсәк, безнең рухи дөньябызны формалаштыруда, яшәешне, тормышны күзалларга, бәяләргә өйрәтүдә матур әдәбиятның роле гаять зур. Әдәби әсәрләрне укып, без үз тормышыбыз турында уйланабыз, җәмгыятьтәге үзгәрешләргә анализ ясыйбыз, рухи яктан канәгатьләнү алабыз, үз-үзебезне тәрбиялибез, туган телебезне байтабыз. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген матур әдәбиятның кеше күңеленә йогынтысы, җәмгыятьтәге әһәмияте, балалар тәрбияләүдә матур әдәбиятның өлеше һәм күптән түгел байлар сабасында узган әдәби Сабан туй бәйрәме хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне тенҗе бетмәенде. Кодаму мелис, истяму ки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.